Һәм иң хәерле гамәлгә килгәндә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорыйлар бит: "Әйю аъмал ахаббу иля Аллах?" Аллаһ каршында иң сөекле, иң яхшы гамәлне ни дигәч, "Ас-салату аля вактиха" ди. Үз вакытында укылган намаз ди. Бу Аллаһ каршында иң сөекле, иң хәерле гамәлләрнең берсе. Инстаграмда утыруда түгел, физик күнегү ясауда түгел, башка төрле китап укуда түгел, үз вакытында укылган намаз Аллаһ каршында иң сөеклесе, иң хәерлесе. Аннан соң нинди ди? Сумма айди, qala summa birrul walidayn. Аннан соң инде әти-әнигә изгелек кылу ди. Карагыз. Аллаһ каршында намаздан соң, намаз Аллаһ каршында булган бурыч. Ул иң беренче тора, шулай бит? Монда да килә, Аллаһ хакын үтәгәннән соң әти-әни. Карагыз, динебезнең күркәмлеге. Һәм әле без мусульманнар ышанабыз ахирәткә, үлгәннән соң терелүгә, җәннәт белән җәһәннәмгә. Бөтен иманлы, үзен мусульманга санаган кеше моңа ышанырга тиеш һәм ышана да. Һәм менә монда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Әл-валид васату абвабул җанна" ди. Әти-әни ди, җәннәт ишеге белән арадашчы ди. Менә җәннәткә кергән ишек, әмма шушы ишек алдында ди әти-әни тора ди. Һәм нәрсә ди? Фа ин шитта фадир заликал баб ау ахфазху. Телисең икән шушы җәннәткә, шушы ишекне ачып кергә ди. Әти-әниеңне ди сакла, изгелек кыл ди. Әгәр дә инде ул ишекне ачасың килмәсә ди, калдыр ди. Менә җәннәтле булуының да төп сәбәбе, асыл сәбәбе икән. Аллаһы Тәгаләнең хакын үтәгәннән соң әти-әнине ихтирам итү. Әле алай гына да түгел, Тирмизи җыентыгында килгән хәдистә, без бит инде кешенең ризалыгын алырга тырышабыз, шулай бит, кешене хуплавын, кешенең мактавын, кешене үпкәләтергә тырышмыйбыз. Менә нишләптер кызганыч име, начальник булсынмы анда, зур абзый булсынмы, хәтта эштә эшләгән бер напарник булсынмы анда, классташ булсынмы, укытучы булсынмы, кеше диек инде. Аның ризалыгын, аның хуплавын күбрәк алырга тырышабыз, якыннарыбызның ризалыгын алырга караганда. Аларны күпкә үпкәләтергә тырышабыз, үпкәләтмәскә тырышабыз, якыннарыбызны үпкәләтүгә караганда. Яны әти-әнигә ярый ничек дип әйтсәң дә, үпкәләсә дә ярый, кычкырып әйтсәң дә ярый, ә менә чит кешеләргә, бергә эшләүчеләргә, классташларга булсынмы анда, башка кеше, аларга инде үзебезнең матур яктан күрсәтмәкче булабыз. Үпкәләтәсе дә килми, авыр сүз дә әйтәсе килми. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә әйтте: "Рида Рабби фи рида валид." Аллаһның ризалыгы ди, Аллаһы Тәгаләнең, Раббыбызның ризалыгы ди, әти-әнинең ризалыгында ди. Һәм шулай ва сахату Рабби фи сахати валид ди. Аллаһның ачуы ди, әти-әнинең ачуында ди. Менә төрле бәла-каза, авырлык килсә дә, авыртып китсәк анда, Алла сакласын, шулай бит инде, урын өстендә ятса, безгә ярдәмгә кем килә? Иң беренче чиратта. Иң якыннарыбыз. Бигрәк тә әти-әни. Бигрәк тә әниебез шулай бит. Ул карыячак сине. Син нинди генә булма, инвалидме син, сау-сәламәтме син, тереләсеңме син, терелмисеңме, ул иң беренче әниең, әтиең.
классташ, күрше, башка дустың анда килеп 1-2 булышып китергә мөмкин. Әмма һәрдаим түгел, туяшак ул. Чөнки сиңа беркем түгел. Менә шул беркем булмаган кешегә без күбрәк ихтиярыбызны, күбрәк сүзләрне сайлап әйтәбез. Үлчәп сөйләргә тырышабыз. Аны үпкәләтмәскә, матур сүзләр белән генә сөйләшергә. Әмма нинди генә тормыш, нинди генә сынау бирмәсен, һәр вакытта яныбызда булачак. Әтияни безгә без сүзне үлчәп әйтеп бетермибез. Әйдә ярагана дибез. Менә иң якыннарыбызны шундый зур хәерлелектән мәхрүм итәбез. Бу безнең бик зур кымчылык. Моны безгә менә шушы аят, хәдисләр белән даваларга кирәк, үзгәртергә кирәк. Чөнки Аллаһы Тәгаләнең ризалыгында кем ята? Менә шушы якыннарыбызның ризалыгы. Әгәр дә без аларны рәнҗетсәк, ачуын чыгарсак, Аллаһы Тәгаләнең ачуы. Әйе, монда инде искәрмә бар. Бу кагыла изгелекле, хәерле гамәлләрдә генә. Теге әтияни әйтәйек, намаз укыма, мәчеткә йөрмә, ураза тотма. Юк, бу вакытта без буйсынмыйбыз. Чөнки Аллаһның хакы өстенрәк әтиянигә караганда. Чөнки шул ук әтиянины Аллаһ Тәгалә бирде безгә. Намаз уку, ураза тоту, мәчеткә йөрү Аллаһы Тәгалә каршында булган бурыч, хакыбыз. Асы өстенрәк. Әмма изгелек кылуда сүз бара монда. Һәм әле дөнья вакыт, без бит барбер дөньяны күбрәк яратабыз, шулай бит. Узак яшисебез килә, мул, бай тормышта яшисебез килә. Хәтта озын гомер кичерер өчен дә, бай, мул тормышта яшәр өчен дә әле монда да сәбәп булып тора икән әтияни. Хәтта дөньялыкта да. Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә диде? Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган хәдистә: "Мен ахаббан юмадда лаху фи умриhi", ди, кем ди гомеренең узын булуын теләсә ди, барыбыз да тели. "Ва ан юраду лаху фи ризqihi", ризыгының мул, киң булуы, бай булуын теләсә, барыбыз да тели, шулай бит. Акча күп булуында, мал-мөлкәтнең дә күп булуын. Шул нишләсен ди? "Фәльябирра валидейхи", әти-әнисенә изгелек кылсын ди. Карак, нинди зур бер әти-әни генә Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы. Җәннәт белән җәннәтне ачучы ише. Хәтта бу дөньяга да, гомеребезнең узын булуына да, кесәбездә бәрәкәтле акча булуына да әти-әни сәбәпче. Менә шуннан соң инде ничек инде әти-әнигә уф дип була, туйдырдың дип була, ничек аның белән киңәшләшмичә була, ничек аңа авыр сүзләр әйтеп була. Хәзер әйткән ек, менә бу кайберләре генә булды инде, вакыт кысынкы булганга, әле тәрбия турында да сөйлисе булганга, тәрбиягә күчербез, әмма әле монсы әти-әниләребез исән булса. Ничек соң, әгәр дә безнең әти-әниләребез инде Аллаһ хузурына күчкән булса. Монда инде әйткәнемчә, менә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва кур раббирхамһумма кама раббаяни сагира". Дуга. Иң өстен, иң дәрәҗәлесе әти-әниләребезгә дуга кылу. Раббым, гөнаһларын ярлыкласаң иде, аларны кичерсәң иде, җәннәтне илтсәң иде. Һәм әти-әни исеменнән садака бирү, шулай рөхсәт ителгән. Шулай рөхсәт ителә, корбан чалып, шушы корбан итен садака нияте белән әти-әни исеменнән дип өләшергә. Әгәр дә әти-әниебез хаҗ
гомрәгә бармаган булса, алар исеменнән хаҗ гомрә кылу, менә бу инде Аллаһ хузурына күчкән әти-әниләребез өчен кылып була торган изгелек. Безнең бит күпчелеге булды, безнең янында булган әти-әниләребезгә карата изгелек. Менә монсы инде мәрхүмнәребезгә, үлгәннәребезгә шундый изгелек кылып була. Һәм шулай ук ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, тагын әти-әнигә ничек изгелек кылу дигәндә, әти-әнинең якыннарын белән аралашу, араны үзмәү диде. Туганнар гына түгел, хәтта мәсәлән әниеңнең якын бер дусты булды икән, яки әтиеңнең, хәтта ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, шушы әти яки әниеңнең дусты белән дә муамәләне саклау, хәлен белү ди, әти-әниең белән араны саклауга керә ди. Аңа изгелек кылуга ди әҗер бирә ди. Менә бу булды инде әти-әнигә карата бик кыскача гына инде кызганыч. Монда инде сәгатьләр буе сөйләп була. Сөйлисем дә кирәк, конечно. Вакыт кысынкы булгач инде икенче эшенә керешербез, менә балабыз шундый безгә уф дип тә әйтмәсен өчен, матур сүзләр белән генә муамәлә кылсын өчен, ихтирам итсен өчен безгә ничек сыналарны тәрбияләргә. Менә беренчедән шуны аңларга кирәк, җаваплылыкны. Бала ул Аллаһы Тәгаләнең бүләге. Без кайбер вакыт тәкаббүрләнергә яратабыз. Мин булдырам, мин үзем эшлим, мин үзем табам. Илемгә, тәҗрибәгә, тырышлыкка таянып. Шул сәбәпле без Аллаһ каршында сәҗдә кылмыйбыз, Аллаһның хөкемнәрен үтәмибез, минем тормышны килисе бар. Менә Аллаһы Тәгалә бигрәк тә безгә күрсәтә, менә шушы тәкәббер башыбызны иергә, бигрәк тә гаилә кыргач. Менә без яшьләр планлаштырабыз. Пока әле бала кирәкми, карьераны төзибез, аннары ничәдер елдан соң бала итербез дип. Менә бик күп гаилә килә хәзер инде. Әле өйләнгән, яшь, теге чакырасың, никах укыйсың, шушы матур теләкләр телисең, шушы аятларны китерәсең, бәхет гаиләдә булала, гаиләдә иң беренче урында Аллаһ булса гына. Хәзрәт, әле яшь, эшлисе бар, итүисе бар, яхшы машина яхшыртасы, вакыт юк әле мәчеткә, ни шулай булай. Сәҗдә кылырга Аллаһта башын ияргә ашыкмый. Әмма еллар үтә, 1 ел, 2 ел, 3 ел, 4 ел, 5 ел киләләр булар. Җылап. Хәзрәт, башта дип 1-2 ел баласыз үз рәхәтебезгә яшик дип яшәдек ди. 3 елдан соң бала планлаштырдык ди. Менә инде 5 ел ди, һаман бала юк әле ди. Табибларын бөтенесенә йөреп чыктык ди, файда булмады ди. Хәтта искусственный оплодотворение ясаттык ди. Юк ди нәтиҗәдә. Инде 400 мең, ярты миллион акча туздырдык ди. Иң яхшы, иң көчле табибларга бардык ди. Юк ди файда ди. Нәтиҗә юк ди. Менә хәзер аңладык ди. Бездән бер нәрсә дә тормаган. Акча бар, яхшы табиблар, специалистлар, фән, наука дип әйтәбез ишенәбез, диме? Бүтән передовой технологиялар, бүтән нәрсәләрне эшләдек ди, юк нәтиҗә. Күп шундый гаиләләр бар. Ул ахыры вакытта вообще киң таралды. Менә вакытта кеше аңлап килә, башын ия. Кара әле ди, акчадан да тормый икән ди, яхшы специалисттан да тормый икән ди, суперсовременный оборудованиедан да тормый икән ди,
фәннән дә бер нәрсә тормый икән ди. Менә бу вакытта үзенең нинди фәкыйр булганын, нинди Аллаһка мохтаҗ булганын аңлый, башын иеп килә. Дуа кылыгыз әле, Аллаһтан сорыйк әле ди. Башка тагын нинди сәбәпләре бар икән ди. Менә шуның белән Аллаһы Тәгалә күрсәтә безгә. Бала ул Аллаһы Тәгаләнең бүләге. Без теләмичә генә була торган нәрсә түгел. Аллаһы Тәгалә бирсә генә була, бирми икән булмый. Һәм менә Аллаһы Тәгалә шуңа да әйтә: "Иннама амвалукум ва ауладукум фитна" ди. Дөреслектә менә шул без сезгә биргән ди. Мал, байлык, акча һәм балалар ди, сезнең өчен сынау ди. Менә шушы биргән кадерле нигъмәтнең, бүләкнең кадерен белеп, тиешенчә Аллаһы Тәгаләгә шөкр, рәхмәт белдертә алырсызмы икән, яки инде рәхмәтсез булырсызмы икән ди. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Әманәт ди. Без сезгә биргән шушы бала ди, шушы бүләк ди, шушы нигъмәт ди, ул әманәт ди." Менә без бүгенге көндә шушы әманәтне саклыйбызмы? Шушы биргән бүләкне кадерлибезме? Шушы әманәтне кадерләү, шушы бүләкнең шөкерле булу, рәхмәтле булу, аны Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә, Аллаһ кушканча тәрбияләү. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы әманәткә тугры булырга куша. Я юхәлләзина аману ди, эй иман китерүчеләр ди. Безгә Аллаһы Тәгалә мөрәҗәгать итә: "Эй иман китерүчеләр ди, Аллаһ барлыгына, берлегенә ышанучылар ди. Ла тахун Аллаһ ва расула." Аллаһка һәм аның расулына ди хыянат итмәгез ди. Ва тахуну аманатикум. Һәм сезгә бирелгән әманәтләргә ди хыянат кылмагыз ди. Аллаһы Тәгалә шундый зур бүләк белән бүләкләде икән. Менә бу әманәтне безгә сакларга кирәк. Ничек итеп? Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә тәрбия белән тәрбияләргә. Кызганыч, бүгенге көндә безнең тәрбия ул кайтып кала, аны матди яктан тәэмин итү генә. Менә безнең тәрбия шул бүгенге көндә. Квартиралы итү, машиналы итү, кияүгә бирү, өйләндерү, эшкә урнаштыру. Бетте. Безнең фикеренчә тәрбия шул. Аның кәсебе хәләлме, хараммы, ансы мөһим түгел. Иң мөһим эшләсен. Өстәлдә булган ризыгы хәләлме, хараммы, ансы мөһим түгел. Главное ашарына бар, бетте. Өстендә булган киеме нинди малга алынган, ансы мөһим түгел. Кешегә тугры сүз генә сөйлиме, яки алдалы, ялганлымы, ансы безгә мөһим түгел. Аның дуслары кем? Ансы мөһим түгел безгә. Кая йөри, кем белән була, мөһим түгел. Ягъни бик куркыныч чагыштыру инде. Әмма гафиллектән чыгыр өчен, йокыдан уятыр өчен безгә аны китерергә, сөйләргә кирәк. Нишләп без балаларыбызны шундый дәрәҗәгә җиткердек, алар белән шөгыльләнмибез, аларны тәрбияләмибез. Мәчеткә җибәрергә куркабыз, йөге бар дибез, имтиханнары бар дибез. Аллаһны танытырга, хәләлне харамнан аерырга өйрәтмибез. Әмма бит менә бу без тәрбия дип уйлаган ашау, ушу, тора торган йөр. Без балаларны шундый куркыныч ни инде, аны әйтергә кирәк, хайван дәрәҗәсендә күрәбезме әллә? Хайванга нәрсә кирәк? Абзар кирәк, ашарына кирәк, сыерына үгез кирәк, сарыгына тәкә кирәк. Бетте, бүтән бер нәрсә кирәк. Әмма бит бу Аллаһы Тәгаләнең безгә бүләге алай гына түгел.
Аны бит тәрбияләргә кирәк. Ничек итеп Аллаһны танытып, бөтен теләгәнне эшләргә түгел әле, Аллаһ кушкан хәләл юлда гына сайларга кирәк. Дусларның да барысы белән йөрүгә түгел, ә менә Аллаһка итагать иткән, Аллаһның кушканнарын үти торган, шушындай яхшы, әдәпле, ялганламый торган, урламый торган, сүгенмий торган, шушындай дуслар белән генә йөрүгә кирәклеген без аңлатабызмы? Чөнки бу бик зур җаваплылык. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Куллукум ра'ин ва куллукум мас'улун ан рa'iyatihi" диде. Һәрберегез көтүче ди, һәм һәрберегез үз көтү өчен җавап бирәчәк диде. Һәм менә без җавап бирәбез балаларыбыз өчен. Алар Аллаһны танучы булдымы? Алар Аллаһка итагать итүче булдымы? Алар ашаганда нинди ризык ашады, нинди ризык ашатты? Аердыкмы хәләлне харамнан? Нәрсә укыдылар? Бөтенесе өчен без җавап бирәчәбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә менә Тәхрим сүрәсендә кисәтеп әйтә 6-нчы аятында: "Я әйюһәлләзина аману ку анфусакум ва ахликум нар" ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә балаларга карата, гаиләгә карата иң зур, иң беренче әмерләрнең берсе. Аллаһ Тәгалә әйтми: "Эшкә урнаштыр, ит үзеп бир, машина алып бир" диме? Иң беренче нәрсә ди: "Ку анфусикум ва ахликум нар" ди. Иң беренче үзеңне ди, аннан соң аларны ди җәһәннәмнән сакла ди. Иң беренче мәңгелек тормышта бәхетле булырга, уңышка ирешергә әмер итә. Иң беренче үзеңне ди җәһәннәмгә илтә торган юллардан сакла ди. Без беләбезме бүгенге көндә нәрсә ул җәһәннәм? Ничек аннан сакланырга? Безгә бит ул бүгенге көндә кызык та түгел, мөһим дә түгел. Безгә мөһимрәк бүген шушы вакытлы 3 көнлек дөнья. وقودها الناس والحجارة عليه ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يأمرون. Шушы җәһәннәмнең иң күбе ди башлар, кешеләр булыр ди, һәм ди фәрештәләр көтеп торыр ди каты газап белән ди шушы җәһәннәм әһелләрен ди. Һәм менә без бит бу дөньяда балабыз пешмәсен өчен, ожог алмасын өчен, сәламәтлегенә бераз зыян китермәсен өчен бик каты кайгыртабыз. Пештибез анда, газ янына барма дибез. Пычак тотса да киселмә дибез. Менә бу вакытлыча дөньяда бик кайгыртабыз. Ожог та алмасын, киселмәсен дә, җәрәхәт та алмасын. Әмма мәңгелек дөньяга, мәңгелек йортыбызга бара торган җиребез өчен бер дә кайгырмыйбыз. Монда вакытлыча пешкәч давалап була, аны киселде икән, аны ямап була. Вакытлыча. Бу дөньядан бит нинди проблема булмасын, иртәме сынманнан котылып арынып була. Әмма бит тегендә баргач, Аллаһ Тәгалә каршына баргач, анда уже адвокат та яллап булмый, судьяны да сатып алып булмый. Битте, соңгы юл. Ә без нишләптер шушы балаларыбызны яратсак та, аның мәңгелек тормышы өчен без бердә кайгырмыйбыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә дә әйтә, менә шушы балаларыбызны тәрбияләгәндә иң беренче нишләргә куша? Бала әзрәк кенә караны актан аера башлагач, иң беренче күңелләрен Аллаһ белән бәйләргә куша. Балам, ризыкны шушы суны Аллаһ Тәгалә бирүче. Шуңа да ризыкны ашаганда, эчкәндә аны зикр ит, бисмилла әйт. Ашап эчеп бетергәч, биргәне өчен әлхәмдүлилләh дип рәхмәтеңне әйт.
Һәм Аллаһ Таала бирә, шуңа да исраф кылма. Исраф кылдың икән, кирәгеннән артыгын кулландың икән, краннан су агып тора икән, ирәт суны киметергә, исраф итмәскә. Чөнки Аллаһ Таала исраф иткәннәрне яратмый, һәм шушы ниъмәтеңне киметергә дә мөмкин, алып та куярга мөмкин. Һәм балаларыбызга бигрәк тә кечкенәдән намазга өндәргә куш. Аллаһ Субханаһу ва Тааля сүрәсенең 132 аятында «Ва'мур аһлака бис-салати вастабир алейха» диде. Гаиләңне ди намазга өндә ди. Вастабир, һәм сабыр бул ди. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, балаларыбызга 7 яшьтән намазга өндәү фарыз ди. 10 яшьтән инде 7 яшьтән чакырга мустахаб, 10 яшьтән инде фарыз ди, әтиәнигә балаларны намазга бастырырга ди. Ла нас'алука ризқан нахну нарзукука вал аақибата лит-тақва. Карагыз, безгә мөһим булган мәсьәлә. Без ди сездән ди аларны ризыкландыруны сорамыйбыз ди. Biz ризыкландырачакбыз аларны ди. Biz бит кайгыртабыз, шулай бит, ризыкландырырга кирәк, ашатырга кирәк ди. Аллаһ Таала әйтә, синең бурычың ди намазга бастыр, Аллаһны танырга өйрәт ди. Ә ризыкландыруны без ди үзебез карарбыз ди. Һәм шуннан да Аллаһ Таала ачучы. Әгәр дә баланың шушы тәрбиясе белән шөгыльләнәбез икән, күп вакыт бирәбез икән, Аллаһ Таала төрле яктан бала сәбәпле ишекләр ача. Сәүдә белән шөгыльләнәбез икән, сәүдәбезгә бәрәкәт иңә, бер кичкенә генә кәсеп белән шөгыльләнәбез икән, балабызга күбрәк тәрбиясе белән шөгыльләнәбез икән, шушы кәсебебезгә Аллаһ Таала көтмәгән җирдән төрле яктан клиентларын, төрле ризыгын ача. Һәм акланырга кирәкми, баланың тәрбиясе шушы намазга өйрәтү, дин әхлаклары өйрәтү вакытымны ала, эшемә, кәсебемә комачаулый дип акланырга кирәкми. Аллаһтан без үзебез ашатачакбыз. Бары тик син ди нәрсә ди? Намазга өндә ди. Һәм беренче шушы асылы намазга өндәү булса, өйрәтү. Беренчесе әйттек бит, Аллаһны тану дидек. Аллаһ Таала бирүче, аңа гына тәвәккәл кылырга кирәк, аннан гына сорарга кирәк, күңелләрне Аллаһ Таала белән бәйләргә кирәк дип. Икенчесе намаз булса, һәм өченчесе дуга. Балаларыбыз өчен һәр вакытта да дугада булу. Без дугада балаларыбызга, әмма нәрсә өчен? Әпәт шушы вакытлыча дөнья өчен. Эй Раббым, яхшы укысын ие, егылсын бирсен ие, яхшы эшкә урнашсын ие, акчасы күп булсын ие, фатиры булсын ие. Кылабызмы балаларыбызга? Эй Раббым, балам иманлы булсын ие. Балам намаз әһелләреннән булсын иде. Балам фирдәүс җәннәтләренә кирсен иде. Балам хәләлне харамнан айыручы булсын иде. Балам янында һәр вакытта да изгелеккә, яхшылыкка өнди торган дуслар гына очрасын. Менә шулай итеп кылабызмы без? Әмма бит әти-әнинең баласына кылган дугасы киртәсез кабул була. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Ибн Маҗа җыентында килә торган хәдистә, "Сәләсә даъватин юстаҗаба лахунна" ди. 3 кешенең дугасы ди, бер кашан да җавапсыз калмый ди. Киртә юк ди алар арасында. Кайчан гына кылмасын, сорамасын, Аллаһ Таала җавап бирә ди. Кемнәр алар? Иң беренчесе даъвату мазлум ди. Мазлум, ягъни кемгәдер булса зулымлык кылдылар икән, рәнҗеттеләр икән, нахакка гаепләделәр икән, шушы кеше кулын күтәреп сорый икән берәр нәрсә, я үзен рәнҗетүче кешегә киртәсез Аллаһ Таала кабул итәчәк моның дуасын. Шуңа күрә кешене рәнҗетүдән, кешегә зулымлык кылудан сакланырга кирәк. Икенчесе даъвату мусафир, мусафирның дуасы. Юлга чыктык икән, берәр сәфәргә, шушы вакытта рульда барганда кул күтәрепме, кул күтәрмичә Аллаһ Тааладан сорыйбыз икән, бу шулай ук дуабызга җавап бирә. Һәм даъватул валиду ли валадиһи, һәм әти-әнинең үз баласына кылган дуасы ди. Менә без кылабызмы?
Hatta biz gina түгел, hatta peygamberler de karagız. Allah'ın en yakın, en süyüklü bendeleri de Allahu Teala'dan yalvarganlar, soraganlar nersedir? Zurriyeten salihe. Ey Rabbim, bizning neslimiz, bizning balalarımız izgilik kıluşu, Sina namaz okuşu, Sina ibadet kıluşu balalardan bulsaydı dua kılganlar. Rabbena hab lana min azwajina ve zurriyete kurrate a'yun ve cealna lil muttaqina imama. Ey Rabbim, bizge hayırlı turmuş ipteşleri hem iyilikli ameller kılatırgan balalar birsen idi. Hem күз karşında şatlığımız, alarını karab şatlana tırgan nesiller bulsunu edip, imam bulsunlar, örnek bulsunlar edip, dua kılatırgan bulganlar. İbrahim aleyhisselam da Nişik Saffat suresinin 100. ayetinde aytej, Rabbi habli mines salihin. Ey Rabbim bir Allah, izgilik kılatırgan balalar birsen idi deyip. Buna bunda bir mesele var. Kaybirimiz zarlanar, dua kılam, cevap yok deyip. Duanın cevap buluğunun bir şartı var. Hazak kalmadı niyeme? Bitirem. Ardığız көрем. O kişinin şulayın 30 minuttan artı informasiya özleştir almayı. Şulayda tüzegіз indi. 10 minut daha inşallah. Mine kişi zarlana duama cevap yok deyip. Kirtesiz kabul kıladıydı biz. Ama her bir nesnenin bir şartı var. Nindegine yaxşı inamar kıtırmasın Porsche kayanlar, Mercedeslar. Benzin salmıysan iken ol yürmey, şulay bil. Hammine tiz yürü desek de benzini bulmasa yürmey dedik. Hammine duabız arasında kirtegip dedik mi? Cevap bire dedik. Ama var bir tüp şartı duabızga cevap bulunur. Ol da bulsa halal rızık. Eğer de adam balası halal rızık bilen tuklanmayken Allah-u Teala bu kişinin duasını kabul etmeyi. Şu Mercedes'ka da su salsak yürüyeyim mi? Yürümeyin. Benzin salsak da yürüyeyim. Eğer de biz halal rızık bilen tuklanmayız iken Allah-u Teala duamızga cevap vermeyi. Şuna ko'ra qariq menyubuzga halal manda aşıtırgan rızıbız. Ne kızganiş ime biz Tatarlar deybiz. Ama Tatar bulup da, Müslüman bulup da balalarımızın aşağına ihtibar etmeybiz. Halal aşıma, haram aşıma isimiz gitmeyi. Ama bit, eğer de ol halal bilen tuklanmayken balabız, onun da duası kabul bulmayı, bizden de dua kabul bulmayı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerse deydi? Haram bilen tuklangan kişi dey, ol özünün ağzasını cehennemge hazırlıydı. Karagız, hatta mena şuşu halal rızık bizning cennetli cehennemni bulubuzga şulay bir sebep. Şuna göre qariq balalarımızını nindi rızık aşatabız. Kızganiş kaybirine Tatar malaylarına kilersin. Kaybir vaqtı yolda, neyde bulganda, amında bunda kibitke kiresin, anda yarışlarga, nelerge yürüsün bitinde, namazda, dinde bulmavşı, ama özleri Tatarlar, özleri Müslümanlasadı, hem anda halal kalbasalar, bizge yarın nindi edi. Müslüman kişisi bir kaşında olay sanırga tiyiş değil. Eğer de Allah kaşanayken, o azık diligine ihtibar etirge tiyiş. Biz bit, qaribız şuluk maşinalarımızını, yurtlarımızını tüzügenleri en sıfatlı tüzü materyallarını kullanabız, tüzügenleri. Maşinalarımızga da en yaxşı mayını salırga tırışabız. Nişlepsin hali biz, özümüzge tilesi nerse tuturabız. Duabızga cevap kelime ihtimali buluğu bilen de cehennemge hazırlağı bu bilen de şuşu rizıq aşa. Hem tağın bir terbiyenin nigizi etiye nige özüne örnek bulurga gerek. Bala süzge qaraganda
әти әнисенә карый. Ничек ул үзен тота? Кайбер әтиләр дигәндә аның каршында төтенләтеп тора, әмма син тартмады, бу начар әйбер ди. Бала сине сүзгә игътибар да итми. Син аңа үрнәк. Син аның янында куркытасың икән, ул да шундый була. Бала каршында шәкшеп утырасың икән, бала сиңа ярамый әле, бу начар әйбер дип, син сүзгә игътибар да итми. Син эшлисе икән, димәк ул яхшы гамәл. Әзмә күпме үсте, ул шул юлга ук басачак. Син өйдә икән, сиңа ошамаган кеше килде икән, бар булып чыгып әйтә, ул өйдә юк дип. Син инде аны ялганларга өйрәттең. Үзебез менә балабызның намаз укуын телибез икән, үзебезгә иң беренче намазга басырга кирәк. Телибез икән Аллаһ балабызның ялганламавын, үзебезгә тугры булырга кирәк. Үзебезгә дөрес ялганламыйчы һәр вакытта дөресен сөйләргә кирәк. Телибез икән балабызның тәмәке тартмавын, эчмәвен үзебезгә шундый булырга кирәк. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Саф сүрәсе 2-3-нче: "Я юхаллазина аману лима тaquluna ма ла таф'алун." Иман китерүчеләр, нишләпсез ди, үз сөйләгән сүзләрегезне ди, эшләмисез ди. Эшләмә дибез, үзебез эшлибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди, "Кабура мактан индаллаһи ан тaqulu ма ла таф'алун." Аллаһ каршында иң сөйексезе ди, иң ачулысы ди. Әгәр дә ул эшне сөйли икән ди, эшлә ди. Әмма эшләми икән ди, Аллаһ Тәгалә бу иң ачулы ди. Без бер нәрсәгә өндәдек икән, иң беренче үзебез аны эшләргә тиешбез. Бер нәрсәдән тыйдык икән, biz аны иң беренче чиратта үзебез тыйырга тиешбез. Һәм шулай ук әйткән идек, тәрбиянең нигезе яхшы дуслар булдыру. Biz карарга тиешбез, кем белән йөри, кая бара. Әгәр дә күрәбез икән дустында сүгенү сүзләре, караклыккан ди, криминалга тарта, biz тыйырга тиешбез ул дус белән дус булырга. Аның дуслары булырга тиеш, бары тик матур сөйләшкән, Аллаһы Тәгаләне таныган, кешеләрне рәнҗетми торган. Чөнки безнең халыкта да мәкаль бар бит. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың диләр. Динебездә әйтелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит: "Әл-мәр'у аля дини халилихи фәльянзур ахадукум ман юхалиф." ди. Кеше ди дустының динендә ди, һәм ул карасын ди, кем белән аралаша, кем белән йөри ди. Шуңа да безгә менә игътибарлы булырга кирәк. Кем белән йөри, кем белән дус була. Һәм шулай ук әле бүген кемнең бәласе инде ул, балага тыю да булырга тиеш, әмер итү дә булырга тиеш. Бүген көндә без уфуф иттек, нәрсә бөтен теләгәнен биреп барабыз. 20 меңлек телефон сорый икән, менә сиңа. Матай сорый икән, менә сиңа. Тыю юк бүген көндә. Бөтен теләгәнен, бөтен капризын үтибез. Әмма динебездә хадисләргә карасак, вакыт кыскаланды инде, шуңа сөйләп тормыйм дәлилләрен, шуның белән тамамлыйм. Әмма без менә шулай бөтен нәрсәне, вседозволенность, бөтен нәрсәне ирек бирү, үзебез баланы бузабыз. Баланы өйрәтмибез сабыр итәргә, түземлелек күрсәтергә. Әгәр дә бөтен сораганны алып биреп торсак, ул бит шушы тормышында бер нәрсәгә ирешми икән, аның күңеле төшәчәк, депрессия биреләчәк. Шул вакытта тукта әле, бу вакытта әле сиңа кирәкми, сабыр ит. Соңрак 1-2 елдан алырбыз дип сабыр итәргә өйрәтсәк. Әгәр дә юк, сиңа кирәкми әле 20 минут телефон, 10 минут телефонда җитә. Әгәр дә кирәк икән, эшләп ал дип, ул үзен эшләргә, фикерләргә өйрәтәчәк. Үзенең максатына ирешергә тырышачак. Бу елны җәйткәндә бер дуст әйтә инде. Теге зарядник гына ватылган, әти зарядник алып бирде.
ардындай гел нәрсәләр алып бирүгә һәм уйландым да перевоспитать итәргә уйладым ди. Менә кирәк булса үзең эшләре җәй көне каникул эшләре ал дидем. Алмыйм мин сиңа дидем. Һәм кара, шул вакытта җайлы гына 200-300 тәңкәлек зарядник алып бирә алай, шулай бит. Әмма шушы юк диюе, шушы тыюы баласын нишләде ди? Болынга чыгып, җиләк җыеп, җиләк сатып, шушы эшләгән акчасына зарядник алып, карны кирәк-яракларын алып, ахыр чиктә әтисенә рәхмәт әйтте. Кара, әти ди, үземә бер шөгыль кәсеп таптым ди, рәхмәт сиңа ди. Менә бит әле теге вакытта алган булса, мин шулай ук синнән сорап йөри. Булай миндә әз булса да эшләргә, сатулашырга, кәсеп кылырга өйрәндем ди. Менә кайбер вакытта без аңа авырлык тудырабыз, юк дип әйтеп, үпкәләтәбез дип уйлыйбыз. Менә шул вакытта бер юк дию аның тормышын ничек яхшы якка үзгәртеп куя. Үзен кәсеп итәргә өйрәтә, кеше белән сөйләшергә, үзен максатына ирешергә. Шуның белән инде без тамамларбыз. Сөйлисә әйберләр күп инде, әмма игътибар инде чуала башлады. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы ишеткәннәре белән дә, сөйләгәннәре белән дә гамәл кылырга тәүфыйк хидаятын бирсен. Әти-әниләребезне хөрмәтләп, әтине әти урынында, әнине әни урынында күреп, үзебезгә дә балаларга хәерле тәрбияләр биреп, картлык көнендә шатлыгыбыз булсын, куанычыбыз булсын. Аллаһ Субханаһу ва Тааля барчабызга да җәннәтләрдә менә шулай очрашырга насыйп әйләсен, һәм шундый вагаз мәҗлесләре дәвам итеп һәр вакытта да булып торсын, вагазланып, Аллаһ Тәгаләгә якынайып, кушканнары үтәп, тыелып яшәргә насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Җәмәгать, бик зур рәхмәт итегез килгәнегезгә. Бик матур, бик эчтәлекле җыен иде. Балалар шаунасалар да, әлбәттә, бу да шатлыктыр үзенә, чөнки балалар килде, шунда бәлки көләләр дә, бәлки безгә бераз камачаулылардыр да, әмма ләкин аларның килүләре бик мөһим җәмәгать. Чөнки бер галимнең әйткән сүзе бар, әгәр дә ди мәчеттә балаларның көлкеләре булмаса, тавышлары булмаса, ул мәчеттән киләчәге юк дип әйткән сүзләре бар. Шуңа күрә дә ул безнең балаларыбызның килеп шунда утырып сөйләшсәләр дә, безләрнең иншаллах шушы авылның киләчәге бар дип уйлыйм инде. Һәм дә инде янә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яссын килгәнегез өчен. Һәм дә шулай ук җәмәгать әлбәттә бу чараны оештыру өчен дә малды чыгару кирәктер. Шуңа күрә дә инде бу җыенны безгә ярдәм итүчеләргә, үзләренең малларын чыгаручыларга да, Илгиз Видановичка да инде, чөнки ул да өлеш кертте шушы мәҗлескә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яссын. Һәм дә шулай ук инде дә шушы Раил хәзрәткә дә инде үзенең шул матур итеп сөйләве һәм дә
бик кирәкле әйберләр турында сөйләде һәм дә безләргә шушы Аллаһ Тәгалә шушы вагызларны күңелләребезгә салып, үзебезнең тормышыбызда кулланырга Аллаһ Тәгалә һәркайсыбызга насыйп итсә иде. Бик зур рәхмәтегез. Хәзер инде сезләрнең хөрмәт йөзеннән безнең тышта инде безнең пылау әзерләнеп килә. Һәм дә инде анда чыгып һәрберегез үзенә өлеш алып инде сыйланачак. Бик зур рәхмәтегез. Әкрен чыгабыз хәзер иншалла. Балалар ашыкмыйсыз сездә. Иң беренче балалардан соралабыз, инде хөрмәт булсын олы яшьтәгеләребезгә. Аларны башта чыгарыйк, аннан соң без артка калып чыгачакбыз инде. Җәмгыятьтә календарлар бар, һәрберегез алып китә алар.